Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарлышының түп темалары. Жәмәғатның түп бұрышы. Ознақайда бірдем тату ғайлелер құру үстінде іш дәуам ете. Кім туса да тусын, бір интенцион болсын, бұл өз бәқіті білен тусын. Тату команда. Велоспорт сүйушілер 10 километрлы трассы өтті. И в этом огромная заслуга тех, кто добывал нефть, находил нефть и все делал для того, чтобы фронт ни в чем не нуждался. Принципсыз укулар. Александр Цыпкин белән Гоша Куценко әлмәттә. Мы читаем и втроем, и четвером. Вот. Но такие выезды люблю больше, потому что удается почитать побольше. Һәркем үзенең креатив идеяларын реаль проектларга әверелдерә ала. Моны ничек эшләргә, гамәлгә ашырганда нинди кыенлыклар туа? Идеяләрнең кайсылары уңышлы бизнеска әверелергә өлгергән? Бу хакта бизнес вәкилләре һәм барлык теләүчеләр креатив процесслар фабрикасында узган очрашуда белә алды. На самом деле у нас сегодня такая интересная, оживленная встреча. Планируется с представителями креативного кластера, с вами. Вакыйга панель дискуссия форматында узды. Әлмәтнең креатив коды мәгариф очрашуына районның креатив бизнес вәкилләре, хәйрия фондлары, коммерция ишел булмаган оешмалар җитәкчеләре, экспертлар һәм эшмәкәрләр җыелды. Төп темалар креатив индустрияләр инфраструктурасы, борчыган проблемалар, уңышлы проектлар һәм кече һәм урта эшмәкәрлек өчен ярдәм чаралары. Они могут пообщаться. Катнашчылар бүген үз партнерлары белән аралаша, иганәчеләр таба һәм шулай ук Сәүдә сәнәгать палатасының ярдәмен ала ала. Ул үз чиратында һәр вакытта да барлык өлкәләрдә ярдәм күрсәтергә әзер. Чөнки креатив бизнес ул шулай ук эшмәкәрлек, икътисад үсешенә үзенең өлешен кертә. Шуңа чараның файдасы зур. Предпринимательство это тоже вклад определенный в экономику нашей страны. Руслан Шайкуров дизайнер һәм рәссам. Шулай ук бию батллары оештыру белән шөгыльләнә. Чираттагысы 21 июньдә сәламәтлек паркында узачак. Шуңа күрә бу очрашу аеруча актуаль булды ди. У нас же сегодня тематика креативная индустрия. Безнең бүген төп тематика креатив индустрияләрне үстерү. Мин нәкъ менә шушы креатив индустрияләр белән шөгыльләнәм дә инде. Мондый чаралар аеруча файдалы дип саныйм. Без монда танышабыз, бер-беребезнең тәҗрибәсе белән уртаклашабыз һәм үзебез өчен мөһим мәгълүмат белән танышабыз. Вот, и чтобы наша работа двигалась в правильном русле. На самом деле руководство нашей республики, руководство Альметьевское, вот я смотрю, Татнефть компания, да, то есть очень много делает для того, чтобы это все создавалось. Креатив индустрияләр бүген иҗат форматыннан чыгып, экономик драйверга әверелде. Бүген әлбәттә әлеге юнәлештә зур адымнар ясала. Безнең калабызда төрле чаралар үткәрелә. Мисал өчен фестивальләрдән алып инфраструктур проектларга кадәр. Мисал өчен Альмет Креатив Дейс бөтен Россия креатив индустрияләр форумы, Нота яшьләр оркестрын булдыру һәм Притяжение музыки фестивале. Әлеге уңышлы проектлар турында Нефть мәдәният сарае директоры Рамиль Садриев сөйләде. Это тоже один из проектов, связанных с креативными индустриями. Притяжение музыки фестивалендә без баштан ук шәһәрдә булмаган билгеле бер жанрларны, стильләрне популярлаштыру бурычын куйдык. Һәр фестивальдә инде яңа жанрлар, стильләр бар. Без танылган артистларны чакырабыз һәм бу елны уңышлы 5-нче сезонны тәмамладык. Стиле мы приглашаем топовых артистов. Рәсми эштән соң креатив индустрияләр өлкәсендәге экспертлар белән ачык диалог узды. Җәмәгатьнең төп бурычы бердәм тату гаиләләр кору. Азнакай шәһәренең гражданлык хәле актларын теркәү бүлегендә яшь ата-аналар мәктәбе проектын гамәлгә ашыру кысаларында йөкле хатын-кызлар белән чираттагы очрашу булып узды. Әлеге проект 2024 елда гражданлык җәмгыятен үстерүгә Татарстан Республикасы рәисе грантларын бирү конкурсында җиңүче булды. Теманы Илмир Шәрифуллин дәвам итә. Районда мондый чара һәр ай саен уздырылып килә. Бүгенгесенә яшь әти-әниләр чакырылган. Очрашуда барысы 15 булачак әни катнаша. Алинә һәм Айрат Абдуллиннар тәүге сабыйларын көтәләр. Хатын-кызларга булышырга күбесенчә кирәк. Кем опытный уже, аларга полегче. А кто уже, у кого только первый ребенок идет, им, соответственно, тоже желаю успехов. Воспитание,
кем туса да тусын, бер икенче булсын, ул үз бәхете белән тусын. Ә менә Салиховлар гаиләсендә 2 ул Тимур белән Кәрим тәрбияләнә. 3-нчегә кыз бала көтәләр. 2 улым бар. Олысына 14 яшь, кечесенә 11 яшь. Бүгенге көндә кыз бала көтәбез. Безнең өчен дә бик олы ара үтте. Ну, әлегә бара балалар бик сөенеч, үзебез өчен дә бик олы сөенеч. Очрашуда район җитәкчелеге, Сырхаухана белгечләре, хатын-кызлар советы вәкилләре, дин әһелләре катнашты. А теперь можете пуститься в небольшое путешествие. Пальчиками можете круговые движения, можете порисовать. Ладошками, пальчиками, что-нибудь. Булачак әниләр катнашында мондый дәресләр районда инде 9-нчы елын уздырылып килә. Аның чираттагысы Татарстан Республикасы рәисе грантын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Очрашу барышында бала тудыруга әзерлек, балаларны рухи әхлаки тәрбияләүнең төп мәсьәләләре буенча сөйләшү алып барылды. Гаиләләр өчен кызыклы һәм файдалы мәгълүматлар бирелде. Әтиләр өчен дә сынаулар әзерләнгән иде. Мама, поддерживаем наших пап. И смотрим, с какой заботой и любовью они подходят к этому важному делу. Шара музыкаль чыгышлар белән, бүләкләүләр белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен җаваплы чор бердәм дәүләт имтиханнары башланды. 23 май көнне 11 сыйныфны тәмамлаучылар тарих, химия, рус әдәбияты фәннәре буенча имтихан бирде. 27 майда математикадан, 30 май көнне рус теленнән сынау тоттылар. Ознакайда имтиханга нинди кәеф белән керәләр? Илмира Шәрифуллина белеште. Айгөл Гәрәева Ақтүбә бистәсенең 1-нче мәктәбен тәмамлый. Математика, рус теле һәм җәмгыять белеменнән имтихан бирәм. Бүген 2-нчесен тапшырам ди. Миңа калса барысы да бүген тулкынлана. Шулай да әзерлек үзен сиздерә. Ел буе әзерләндек. Бүген белемнәребезне күрсәтәбез. Балалар өчен әти-әниләр, укытучылар да борчылып тора. Мин инде укытучы буларак та һәм әти-әни буларак та еге биргән балаларның ничек дулкынлануын, ничек әзерләнгәннәрен үз өстемдә кичергән кеше. Һәм нәрсә дип әйтә алам? Бала шунда егыга әзер була рухи яктан. Әти-әни һәр вакыт янында аның борчуларын уртаклашса, аңа көченнән килгән ярдәм күрсәтсә. В этом году у нас сдают. Быел 11-нче сыйныфта имтиханны 233 укучы тапшыра. Балаларның кәефләре яхшы, аларга караганда күбрәк әти-әниләр, укытучылар, мәктәп директорлары дулкынлана. Без үзебезнең балаларга уңышлар телибез. Борчылмасыннар, тыныч булсыннар. Барысы да яхшы булыр. Не волноваться, спокойно, все будет хорошо. Имтихан шәһәрнең 5-нче мәктәбе базасында узды. Укучыларга белемнәрен күрсәтү өчен 3 сәгать ярым вакыт бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Лениногорск шәһәрендә ел сайын үткәрелә торган вело узышлар буенча Татнефть профсоюзы ярышлары узды. Онда республиканың төрле почмакларыннан 140-тан артык спортчы катнашты. Май ахырындагы эссе һава торышына карамастан катнашучылар чыдамлылык сынавын, велосипедта йөрүнең көчен һәм техникасын яхшыртучы 10 километрлы трассаны үтәргә җыелды. Татнефть добывает нефть не ради нефти, а ради людей. И то, что вот мы с вами подтверждаем своими спортивными достижениями, трудовыми, решением многих социальных вопросов на нашей территории, конечно, вот это вот доставляет огромное удовольствие. Ярышлар Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына, Татнефть компаниясенең 75 еллыгына һәм Лениногорск нефть һәм газ чыгару идарәсенең 80 еллыгына багышланды. Сугышның кызган мәлендә 1943 елны ташкан Шигырь авылы янындагы нефть фонтаны һәм аннан соң алынган меңләгән тонна нефть җиңүгә зур өлеш кертә. 1945 елның 30 маенда Шигырь нефть промыслы оештырыла. Яңа гына руль артына утырган һәм тәҗрибәле велосипедчыларны берничә яшь категориясендә берләштергән ярышлар фитнес күнегүләрдән старт алды. Аерым бонус дәрәҗәле кунак Николай Валуев белән шәхсән аралашу һәм фотога төшү мөмкинлеге булды. Наши предки, бабушки, прадедушки, деды
дошли до Берлина, одержали победу путем невероятных усилий. И в этом огромная заслуга тех, кто добывал нефть, находил нефть и все делал для того, чтобы фронт ни в чем не нуждался. Кисешкән җирлек буенча узышу ул тау велосипедчысының төрле яклы сәләтләрен тикшерү дип уртаклаштылар трассаны оештыручылар. Дистанция достаточно интересная. Она проходит в лесопарковой зоне. Очень рельефный маршрут, то есть непростой. Для новичков будет очень сложно сегодня, попотеть придется. Ну а в целом очень интересно. Там есть и интересные спуски, проходы между деревьев. Достаточно разнообразная трасса. И, способствует соревновательному духу. Yılda uzdırıla turgan velo yarışlarının uzunluğu bu yıl 10 kilometr. Birinci start algan velosipedçiler indi finishga da жетті. Катнашучыларның географиясе таң калдыра. Нурлат һәм Баулыдан алып Алабуга, Тольятти һәм башка шәһәрләргә кадәр. Бу исә сәламәт яшәү рәвешенә омтылуны ассызыклый. Әлмәт егетләре трассаны 24 минут эчендә үтәргә дә өлгергән. 10 чакрым ара алар өчен катлаулы сынау булмаган. Көндәлек велосипедта йөрү күнегүләре аларны ярышларга яхшы әзерләгән. Авырлыгы юк инде. Җиңел, кызу. Бір сугыштарын өттік. Қызуырақ просто шуа, погода. А былай нормально трасса. Теге елны тоже катнашканы, но теге елны начаррак үттем трассаны, бу елны нормально. Вот прям уверен, что где-то бір икенче, үшінші орын була. Кыш көнендә шундый велогонкалар үткәрсәләр, Татнефть профсоюзы яхшы булыр. Мондый масштаблы спорт бәйрәмнәре актив яшәү рәвеше алып барырга, сәламәтлекне ныгытырга һәм дустанә атмосферада берләшергә омтылучы хезмәткәрләрнең үз инициативалары һәм түләкләре белән үткәрелә. Бу профсоюзның коллектив ихтыяҗларына ачык булуын ассызыклый. Барлык сынаулардан соң спортчылар тәмле үзбәк пылавы белән дә сыйлана алды. Ә фиништагы кадерле медальләр исә һәр яшь категориясендә үз җиңүчеләрен тапты. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Yollarda Neftçi Мәдәният йорты сәхнәсендә танылган язучы Александр Цыпкин үзенең хикәяләрен укыды. Дөньяның 6 теленә тәрҗемә ителгән дистәләгән хикәяләр җыентыгы авторы «Беспринципное чтение» исемле кичә үткәрде. Бу юлы аның белән сәхнәдә актер Гоша Куценко да чыгыш ясады. Гадәти булмаган әдәби театр проектларының берсе Калабыз сәхнәсендә Татнефть компаниясе ярдәме белән куелды. На мое подростковое счастье, ряду соседей было лень таскаться на гору, и мое предложение осуществлять доставку продуктов за долю малую, но справедливую нашло своего клиента. Әдәби театраль проектның Әлмәткә килүе беренче тапкыр гына түгел. Бу юлы ул Старый добрый Цыпкин махсус программасын тәкъдим итте. Ул классик хитлардан һәм 2 яңа әсәрдән төзелгән иде. Соңгылары арасында «Майя в двоичном коде» хикәясе. Төп геройларның берсе кешеләр белән үзара мөнәсәбәтләр булдыра торган программа. Язышу аша чын кешене үзенә гашыйк итүгә ирешә. Как иногда интересно все устроено. Майя вроде бы не говорила чего-то особенного, каких-то откровений, но разве это важно, когда ты просто ждешь, чтобы тебе ответили? А почему ждешь, ты объяснить не можешь. Просто ждешь. Ты все время смотришь. Neftçi Мәдәният йорты сәхнәсендә Александр Цыпкин һәм аның махсус кунагы, танылган театр һәм кино актеры Гоша Куценко башкаруында авторның иң яхшы хикәяләре яңгырады. Гадәттә, «Беспринципное чтение» кысаларында заманча прозаны сәхнәдән авторлар үзләре һәм Россиянең әйдәп баручы актерлары укый. Подсознанию плевать на общественные нормы морали. Нормальному подсознанию не плевать. Просто 10 лет назад из моего желания 10 ел элек бары дусларым алдында хикәяләремне укудан башланган очрашу бүген зур бер системага әверелде. Ул инде үзенә миллионлаган кешене җәлеп итте. Безгә кадәр сәхнәдән драманы шундый актер һәм язучы бергә башкару форматын гамәлгә ашырганнары юк иде. Комедия булса да, ә менә драма булганы юк. Вот, потому что был жанр сатира на сцене, но это чуть другое. Ну что, Вячеслав Маркович, думаете, легко делались, да? Игорь Сергеевич появился ниоткуда. Ну то есть мог поклясться, что еще секунду назад на лестнице, ведущей на Оживленную улицу, никого не было.
Гоша Куценко сәхнәдә кагаз битеннән уку хәтта тәҗрибәле артистлар өчен дә җиңел түгел дип уртаклашты. Ләкин ул дусты белән чыгыш ясауына чын күңелдән шат, аның хикәяләрен яратып укый. Это определенная наука. Так кажется, знаете, вышел по листу, прочитал. О, Бу билгеле бер фән дияр идем. Залдан син кагаздан гына укыдың кебек тоела, әмма чынлыкта бу гади нәрсә түгел. Мин Саша белән беренче ел гына укымыйм. Аның инде виртуаль актерлар театры да бар. Аның белән бик күп танылган актерлар укый. Без өчәүләп тә, дүртәүләп тә укыйбыз. Әмма мондый сәяхәтләрне мин күбрәк яратам, чөнки миңа үземә укырга күбрәк мөмкинлек бирелә. мы читаем и втроем, и четвером. Вот. Но такие выезды люблю больше, потому что удается почитать побольше. Александр Цыпкин нигездә классикларның гадәти күренешләре турында яза. Мәхәббәт һәм тугрылык, хыяллар һәм хыянәт, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр. Алардан аермалы буларак, аның геройлары безнең заманда яшәүләрендә генә. Тарихлар күпләрнең күңел кылларына үтеп кереп, тормыш турында уйланырга сәбәп бирде. Гений лжи вышел на улицу, вздохнул воздух свободы и почувствовал себя заметно лучше. Еще 2 часа назад он шел по этим ступенькам в состоянии близком к панике, а теперь вспоминал свое малодушие даже с какой-то усмешкой. Әлеге проект 2005 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Шушы вакыт эчендә 15 төрле илнең сәхнәсендә 500дән артык чыгыш ясала. Аларда Россиянең танылган артистлары да катнаша. Гоша, где женщина? Сейчас после этого Гоша либо уйдет с вами, либо пройдет рассказ. Светлана, аплодисменты. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.